Сабар районындагы татар икшермәсе авыл клубында Нур һәм Самоцветы фольклор ансамбльләре гөрләп эшли. Татар авылында татар фольклоры белән бергә рус фольклорында күтәрүгә сәбәпче авыл клубы мөдире Алина Асанова. Моңа кадәр татарча гына сөйләшкән, җырлаган, биегән авылдашлар Йорчаллы шәһәреннән Алина Асанова гаиләсе белән күченеп кайткач, рус фольклоры белән дә танышалар. Алина әтисенең туган якларында авыл халкында бик ошата һәм ярата. 2017 елда Нур, аннары бераз соңрак Самоцветы ансамбльләрен төзи, авыл халкын мәдәни тормышка тарта. Эшчеләре менә дигән истәвенә 2 гармончысы да булгач, рәхәтләнеп җырлыйлар. Монда безнең эшли 2 ансамбль, татар фольклор ансамбле, ансамбль Нур һәм рус фольклор ансамбле, ансамбль Самоцветы инде безнең. Менә ансамбль Самоцветы белән без караванга бардык быел. Теге елны да бардык, быел 2 грамота алып кайттык. Әле 6 июльдә бардык Чаллыга, Иван Купалыга, всероссийский фестиваль. Анда да 2 грамота белән кайттык. Хәзер өйрәнделәр инде апалар. Башта бик кыен иде, конечно, ул бит инде все равно теге гел татарча гына сөйләшкәч, русчага бик авыр. Ләкин алар молодцы, тырышалар. Мин инде сайдым җырларны, рускиларны мин сайдым инде рус җырларын, һәм алар иярәләр инде безгә. Соңгы елларда рухи мәдәниятебезгә игътибар арта. Фольклор коллективлар онытылган гореф-гадәтләребезне, милли йолаларыбызны сәхнәгә алып чыктылар. Борынгы җыр бию үрнәкләрен янә халыкка кайтара башладылар. Нур һәм Самоцветы ансамбльләренә йөрүчеләр иң беренче чиратта татар һәм рус халык җырларын өйрәнүне максат итеп куялар. Әлеге ансамбльләргә йөрүче апаларны, абыйларны чын мәгънәсендә туган якның патриотлары дип әйтергә мөмкин. Гомер буе авылда яшәгәннәр, эшләгәннәр. Хәзердә авылдан башка үзләрен күз алдына да китерә алмыйлар. Авылдагы һәр үзгәрешне, яңалыкны сөенеп кабул итәләр. Якуб шишмәсен цикләндергән Хәсән Шыннар гаиләсенә дә алар бик рәхмәтле. Әлеге шишмәгә багышланган җырны да ансамбль үз репертуарыннан төшерми. Biz әле генә башкарып киткән менә Якуб баба җырын тыңладыгыз. Ул аны безне
шушы шишмәне ясаган Рушан Хасаншин семьясы эшләде һәм сүзләрендә шулар язды Алинә белән берлектә. Бик матур җыр дип башкарабыз, ул шишмәне төшеп күрсәгез, үзе бер әкияти дөньяда. Аны күрәсез, бу Якуб бабай шишмәсе каян килеп чыккан? Элекке вакытта безгә Яков дигән бер керәшен карты килгән һәм ул булган әпти ягыннан, урыс ягыннан инде Мишаша чыга алмаган, шунда үлеп калган. Анап кайтып җирләй алмаганнар. Шунда җирләгәннәр. И менә шушы җирлектән аның тау өстендә инде ни кабере. Шуның астан матур итеп шишмә агып чыккан. Шуны күмгәннән соң. И менә шушы безнең инде татарлар моны Якуб бабай дип зурлап, аңа ниләр куеп инде шадоганнар куеп, хәзер матур итеп ясадылар. Изге шишмә булып санала бездә. Суы да бик тәмле, аның бөтен суын тикшерттеләр. Бөтен анализлары каралган. Шушы Рушан Хасаншин аны җиңел килеп эшләде. Нур һәм Самоцветы фольклор коллективлары тиз арада авыл халкының тамашачының мәхәббәтен казана һәм саллы гына репертуар булдыра. Гармунчылары төрле бәйгеләрдә катнашып бүләксез кайтмый. Рус фольклорына багышланган конкурсларда да сынатмыйлар. Әле күптән түгел генә Карабан, Иван Купала фестивальләреннән дипломнар белән кайтканнар. Татар фольклорына багышланган чараларны да калдырмаска тырышалар. Киемнәрне дә үзләре уйлап, үзләре булдыралар. Нур һәм Самоцветы ансамбльләренә Тәнзилә һәм Илшат Тимербаевлар гаиләләре белән йөриләр. Пермь якларында туып үскән Тәнзилә монда кайткач татарча теттереп сөйләшергә өйрәнеп беткән. Илшат исә тиз арада гармунда рус халык җырларын сыздырып уйнарга өйрәнүне максат итеп куя. 18 лет я живу в Татык-Шурме. Русский язык, конечно, не забываем. Сейчас ведь и в школе все на русском языке, и экзамены все. Поэтому мы и дома. Больше я и мужа научила на русском языке разговаривать. Ну, здесь мне жители ничего не говорят. Они знают меня, что я больше на русском языке. Поэтому мы песни начали петь на русском, сделали тоже ансамбль, но Алина организовала. И татары, женщины, тоже поют на русском языке вместе с нами.
вместе ездим на конкурсы. Дома мы разговариваем, ну, когда я отвечаю ему и на татарском, когда я на русском, больше уж на русском. Дочь у нас чисто разговаривает только на татарском языке. Вот она полюбила татарский язык больше. Ну, она здесь и родилась, и в садик же ходила. Поэтому она больше признает татарский язык, чем русский у нас. Рус халык җырларында гармунда уйнарга өйрәнеп бетә алдыгызмы? Bakayuğa Habına elek uyuyoruz. Tuylar, salat aşağı bizde başka oynayırız. Yürüyoruz. Ana bir 15 yıl taşlattırdım indi oynamadım. Yılga bir metre bular yine. Hadi bana 3 yıl oynayır tayinde. Yürütte takip gitti. Geldik tifle bulgaç. Var bir garmunda öğrenersin hunda kullar nitip künep giten atın. Birge Күңелле бергә халык алдында чыгыш ясап, халык күңелен күреп йөрүе. Ансамбльләргә йөрүчеләрнең иң өлкәне Кәүсәрия Пәкәримуллина. Дөрес, җырларга дип сәхнәгә чыккач, ул үзенең яшен оныта. Яшь вакытта тормышка чыкканчы җырлаганымыз сәхнәдән төшмәдек инде. Тормышка чыккач сәхнәгә менгән юк иде. Менә хәзер өйдәгеләр әйбер әйтмәделәр. Йөр диделәр. Йөр, син хәзерәк өйдә генә ятма бикләнеп диделәр. Нур һәм Самоцветы ансамбльләре чыгышы һәр концертның йөзек кашы. Татар икшермәсе авыл клубы мөдире булып эшли башлаган Алина җырларга чакыргач та, булдырып булырмы икән соң дип икеләнеп кенә сәхнәгә чыккан апалар бүген яшьлекләренә кайткан кебек янып, киеп йөриләр, җырлыйлар, бийләр. Моңа ассамблега йөрмәдек. Менә шушында җыелышка төшкән иде. Алина безне чакырды да, әйдә апайлар шулай оештырып карыйк әле, килеп чыкмасмы икән диде. Шуннан тотынган иде безнең. Менә 1 елдан артык булды, Аллага шөкер, дәвам итәбез. Алинага бик зур рәхмәт. Ул безне сәхнәгә меңгерде. Авылларга йөртә, Аллага шөкер, танытты. Рәхмәт яусынангар. Бик молодец. Русча җырлаган булгандар инде. Мин 79 елда старик икшермә культура йортында художество җитәкчесе булып эшләдем 1 ел. Шул вакытта инде русчада, татарчада җырларга туры килде. Русча җырлары инде миңа алай ни түгел. Авыр түгел дип әйтим соң инде. Хәзерге вакытта Сәүдә үзәгендә эшлим. Башта терлекчелектә эшләгән идем. Терлекчелектә сыерлар арасында бер һәр вакытта да сыерларга җырласак, ул сөтне күп бирә дигән сүз бар бит инде. Җыр, моң белән шулай иттереп сыерлар савып йөрдек моңарчы. Аннан соң терлекчелектән чыкканнан соң Сәүдә үзәгенә кердем. Хәзерге вакытта Сәүдә үзәгендә эшлим. Монда безнең клубка Алинәбез 1 җыелышка килгәчтән апайлар әйдәгез әле менә шундый ансамбль оештырып карасак, барып чыкмас микән дигәчтән без риза булдык. Ярар, эшләп карыйк, килеп карыйк дигәчтән менә барып чыкты, Аллага шөкер. Без татарча ансамбльгә дә йөрдек. Хәзер шуннан соң русча җырларда өйрәнеп карасак дип әйткәчтән Алинәбез ансанада тырыштык. Аллага шөкер, асында булар дип чыктык. Алинәбез бик молодец. Булдыра, бар яктан дагын үзе Сәүдә үзәгендә укыган булгачтан ул бүтән дилекләрне дә белә, өйрәтә безгә. Без инде русча җыр белән караванга бардык. Менә әле Шаллага барып кайттык күптән түгел генә. Иван Купалы фестиваленә. Анда да бик ошатып каршы алдылар. Ну, чтоб клуб рос дальше, чтоб все было хорошо, прекрасно. Алина миңа келди инде узган ел. 18 елда Фабисин гармонда уйнаган сан икән яшь вакытта. Мана хезмәт итеп, шулай итеп келди инде миңа теге. Ну, дөрестән дә яшь вакытта Авылдашларның теге бирнәләр җыеп шулай итеп йөрдек инде. Ансамбльләргә йөрүчеләр бер гаилә булып туганлашып яшиләр. Туган көннәрендә бергәләшеп үткәрәләр. Хуҗалык җитәкчесе Зөфәр Мөхәммәтшинга да алар бик рәхмәтле. Һәр бәйрәмне үткәргән вакытта ул аларга теләктәшлек күрсәтә, иганәчелек итә. Менә бик зур рәхмәт әйтәсем килә Мөхәммәтшин Зөфәр абыйга. Ул безгә һәр вакыт булыша, акча белән дә булыша, бүләкләр белән дә булыша, һәр вакыт яңа елларда бүләкләр бирә. Балалар өчен юк дип бер кайчан да әйтми, Нәүрүзләргә, балалар Сабан туена һәр вакыт бүләкләр бирә һәм булыша. Бик зур рәхмәт аңа. Туган җиребез Татарстан дуслык иле. Һәрбер милләт аның гөле. Халыклар арасындагы дуслык бәйләнешләрен ныгытуда фольклор коллективларның роле зур. Чөнки алар аша халыклар бер-берсенең мәдәнияте, яшәү рәвеше, гореф-гадәте, йолаларын өйрәнә һәм шулар аша бер-берсенә хөрмәт тәрбияли, үз итә, дуслыгын ныгыта. Үзара дус, тату яшәп, киләчәккә атлый. Кызлар
егетләр, 30 август Татарстан көне. Әйдәгез менә шул уңаеннан яңа җырлап карыйк әле. Әйдәгез. Мин яратам сине, Татарстан. Әйдәгез.